Узган азнала Бикбулат авылында Айык авыл республика конкурсы сиктерінде уйыштырылган шахмат һәм шашка ярыштары үтте. Зирәктәр уенында мәктәп укучылары, авыл халкы катнашты. Шулай ук Мурак авылыннан сакырылган осталарның булуы байрамга мәртәбә өстәне. Урал авыл биләмәһе хакимияте башлыгы Илнур Сайфуллин турнирды тантаналы асып, катнашучыларга уңыштар теләне. Авыл халкына һәр башлангысты хуплап, әүҙемлек күрһәткәндәре өсөн рәхмәттәрен еткерде. Айык авыл республика конкурсында сиктәрендә, мына бүген безнең Урал авыл биләмәһендә спорт сараһы үтә. Бүген шахмат менән шашка буенча турнир, спорт ветерандар араһында, яшьләр араһында һәм укучылар араһында инде. Мәртәбәле спортсмендар кунактарды сакырдык. Улар яшьләргә күрһәтеннәр, ничек уйнайлар, ничек улар менән бергәләп ярышырга. Безнең бүген сара ул 5нче сара, без уже үткәрдек. Кросс нация үзебезнең авыл биләмәһендә үткәрдек. Күп балалар, яшьләр менән, оллар менән. Межрайонный турнир волейбол буенча ирләр, хатындар араһында командалар булды. Күрше район командаларын городтардан сакырдык. Мин әйткем килә, менә Бикбулат авыл халкына рәхмәт. Безнең менә улар идеялар менән киләләр, шундый саралар үткәрергә тип, бергәләшеп, матурлап, пока үткәреп барабыз. Алла бирһә, матур итеп үткәрергә насип булһын. Шу без уйлаган уйдарыбыз да ярыштарда, конкурсларда еңеп, Алла бирһә, призовой месталар алырга дип уйлайбыз. Ақтар һәм каралар уены көсөргәнешле барды. Тәүдә һәр төркемдән иң көслеләрдә асыкланалар. Азак, осталар беренчелек өчен ярышты. Мин шашканы бәләкәс сактан ук уйныйм. Уны мия атайым рәтте. Шашка башты эшләтә. Мин спортта яратам, мин белек, катнаша йөрим һәр вакыт. Мине сакыралар йырларга, бәйрегә, мин йөрим, шунда катнашам. Көсләре еңеп сыккан, бәләкәстәре нык кайгырмаһыннар, уларга битә була һунан. Бұл өстәл уйындары логик фикерләү, хәтер, фантазияны үстерә, еңеүгә ынтылыш тәрбияләй, түземле, ныҡышмалы булырға, еңә һәм еңелә белергә өйрәтә. Зирәктәр уйыны катнашучыларҙы, еңеүселәрҙе бүләкләү менән тамамланды. Бынан тыш Бикбулат ауылының уңған апайҙары һәр кемде ҡайнар сәйҙәре, тәмле бәлештәре менән һыйланы. Бөгөнгө көндә Бикбулат авыл биләмәһендә бик зур байрам, шулай итеп әйтергә кәрәк. Менә мин инде үзебезнең баш ҡаланан, Өфө ҡалаһынан ҡайттым, саҡырып булғас, ҡыуанып ҡайттым. Ошо ярышта, ошо сарала катышырга дип. Шуға менә бүген монда ветераннар, спорт ветераннары йылганнар, балалар, укучылар килгәннәр, авылда яшәгән кешеләр килгәннәр. Вот шуға бик зур мероприятие сара. Был сарала инде катышкан кешеләргә, авыл биләмәһенең хуҗаһына, башлыгына дип әйтергә кирәк, Илнур Милләшкә бик зур рәхмәт, чөнки уның оештыруы, аның коллективы монда эшләгән, ошо мәдәният клубта эшләгән кешеләргә бик зур рәхмәт. Бик матур сара, шуга инде без куанып, ошонда катышырга кайттык. Моны инде бу ярыш балаларга бик зур фәһем булырга тиеш, чөнки моны улар күрәләр, монда ысын элекке ветераннарны, авыл кешеләрен, зур спортларда катнашкан кешеләрне күрәләр. Шуга улар үзләре күреп, үзләре балалар да тырышыр дип уйлайм. Еңеүгә уларга һәм зур ярышларга сыгырга, алдагы көннәрдә балаларга бәхет, шатлык, куанычлар теләйм. Бар кешегә лә шунда кемнәр байрамга килгән, исәнлек, һаулык, матур итеп Бикбулат авыл халкына ошо үзләренең катышкан ярышында шулай дип әйтергә кирәк инде, еңеп сыгырга без теләкләр белдерәбез, без катышабыз, теләйбез. Шуға инде бәхет, шатлык, исәнлек, һаулык булһын алдагы көндә. Тагыла Бикбулатлар безнең республикала беренче урынга сыгып, ошо беренче урынды яулаһалар, без тагыла килеп, тагыла котлап китергә без риза булыр идек. Зур рәхмәт.